Бик күп еллар дәвамында җәмгыятьтә шундый фикер туа. Ни өчен Татарстан Яңа Гасыр телеканалы бары тик татарчага гына күчми дигән. Чөнки урыс телле каналлар бик күп. Авыз тутырып әле әйтеп булмый. Теге менә ТНВ каналы ул чиста, теге татарча гына канал калар дип. Бүгенге көндә безнең Аллаһка шөкер әле бар ТНВ Планета каналы. Без инде татарча Шипши дип әйтегендә бераз азрак реклама шапкалары күренеп ала урысча, монсыйнан теге дөнья мәшәкатенә бәйле. Монсы да бар. ТНВ Планета каналына инде без бөтен көчне дип әйтик, шу бирәбез, шуңа карап торабыз ТНВ Планетага. Булды 1-2-3 кешене мин күп дип әйтмәс идем. Теге татар журналистларыннан алай эштән китүчеләр иң мөһиме алар тормышта үз юлларын Аллаһка шөкер таба алдылар. Сәяси индер тапшырулар булган микенме? Бу менә иҗтимагый һәм яңалыклар бүлегендә бәлки ишер, бәлки киләчәктә инде. Әмма ләкин бүгенге көндә менә без күрәбез сәяси проблемаларны, сәяси темаларны күтәргә шуштаян уртасын. Һәм әлбәттә инде ком сәгатендә безнең экспертлар белән, безнең шәхесләр белән сөйләшүнең 30-40 кайвакыт 50% бар сәясәткә кала. Шул ук мәсәлән Рафаил Хакимов белән карасагыз, шул ук бу вакытта чыгачак Фәндәс Сафиуллин белән, шул ук Айдар Хәлим чиратта торган име, алар бит сәясәт барсы да. Yani dolayısınca 100% татар телендә булмый ди канал. Ләкин менә процент ниләр белән күрсәткечләр белән Процент күрсәткечләр белән чагыштырганда без барабыз 50-га 50. Арттыру әлбәттә ул юнәлештә безнең һәм 50-50% ничегрәк санала ул мәсәлән сәгатьләр белән. Сәгатьләр белән. Әгәр дә мәсәлән без шимбә һәм якшәмбе тапшыруларына күз салсак, әйме менә монда безнең ак бүлемтекләр белән бирелгән рус программалары, кара өлешләре бу татар программалары. Ягъни күргәнчә менә шимбә якшәмбедә безнең тулысынча күп өлешен татар программалары алып тора вакыт буенча.